Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün sizleşip getiribiz İslam dininin jеңеллеги турында һәм İslam dininin bizge bergen nimetleri турында. Çünkü kay vaqtda biz çağıştırıp karagaç, ya bulmasa indi bir türlü turmuşni bilip ikinci turmuşka köçkәндән соң гына özümizge nindidir neticeler yasый alabыз. Монда күп кенә кешеләр, мәсәлән, монда булучылар İslam dinin белән яши башларга мөмкин билгеле бер яшьтән, кичкенә чактан түгел шулай дип. Я булмаса монда булган кайберәүләр бөтенләй элек İslam dinендә булмаган булырга мөмкиннәр. Андый егетләр дә бар монда. İslam кабул итеп, хәзер инде менә шушы İslam dininin белән танышучылар, İslam dini белән яшәүчеләр бар. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бу кешеләрнең чагыштырып карарлык мөмкинчелеге бар. Мәсәлән, әгәр дә монда гарәп илләреннән берәр кеше килсә, ул чагыштырып карарлык аның әйбере юк. Шуңа күп кенә гарәп кешеләре, егетләре, яшьләр монда килгәч укырга ышкыналар. Шә башлыйлар, тарта башлыйлар, кызлар белән йөри башлыйлар. Шулай безнең күргәнебез бар мондай мисалларны. Аннан соң инде 5-6 курсларга җиткәндә, 6 курс дип әйтәм, алар медицинскида укырга мөмкиннәр шулай бит. Акылга утырып, мәчеткә йөри башлыйлар, аннан соң гыйбадәт кыла башлыйлар. Башта ышкыналар, чөнки алар башка тормыш күргәннәре юк. Алар мәсәлән үзләрендә яхшы ниндидер мөселман тормышы белән яшәп, мәчеткә йөреп ияләшкәннәр, алар өчен инде ул бер әһәдәткә әйләнгән булырга мөмкин. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, безгә чагыштырып карауда бик мөһим. Элек мөселманнар ничек яшәгән, дөресрәге, элек кешеләр ничек яшәгәннәр һәм аннан соң. Әгәр дә безнең очракка килсәк, шулай бит. Күбе безнең İslam dinine килгәнче, İslam dini белән яши башлаганчы, тормышны дини дип әйтеп булмый. Бәлки ниндидер бер гынахлы тормыш иде ул, шулай бит. Монда инде аракы эчүләр дә бар иде, шулай бит. Монда зина кылулар да бар, монда тәмәке тартулар да бар. Монда хәрәм дә бар эшләгән вакытта, шулай бит. Кемнедер алдау да бар бу очракта. Ялган турында бөтенләй әйтмим дә инде. Ялган ул шуның кадәр тормышка теге бер гадәти әйбер кебек кирип киткән иде инде. Уят дигән нәрсә югала иде, шулай бит. Безнең әле генә барлыкка килә башлады ул уят дигән әйбер. Әле намаз укысак та бөтен кешедә уят югалый ул һаманда. Намазга баскачтан тиз генә кайта торган әйбер түгел ул. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, уят ул чыгып китә кешедән соңгы булып, һәм кайта шулай ук соңгы булып. Шуңа күрә әле уят һаман кайтып җитмәде әле безгә. Без кай вакытта ниндидер эшләрне Аллаһ Тәгалә тыйды дип, гынах дип, мәсәлән, эшләмичә калабыз, уят булганга түгел. Уят кайтыр өчен әле аңа хайран гына шулай бит үзеңнең өстеңдә, иман өстендә эшләргә туры килә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, хәзер кеше килә шулай бит İslam dinine кире кайта. Һәм дә шушы İslam dinine килгәннән соң ул инде тормышы белән хәзерге тормышын чагыштырып карый ала. Бар кешеләр, мөхтәрәм кардәшләр, башка диндә булучылар. Мәсәлән, алар инде чагыштырып карарга мөмкин, элек башка диннәрдә булган гадәтне һәм дә шушы үзебезнең İslam dinində булган гырыф-гадәтләрне, ниндидер шулай бит гыйбадәтләрне, кануннарны һәм үзләренә чагыштырып, берәр нинди нәтиҗә ясый алалар. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шуның өчен дә инде бераз гына карап карарга кирәк, башка якка да. Ничегрәк кешеләр яшәгәннәр икән элек дип. Мәсәлән, шул гарәпләргә карасак та, аларның элекеге тормышларына, әлбәттә, анда яхшылык яклары да була. Әлбәттә, була яхшы яклары, мәсәлән, юмартлык. Әйтик, мәсәлән, горурлык, кыюлык була гарәпләрдә, түземлек була. Алар бик әзгәдә риза булып түзә торган булалар. Ләкин шул ук вакытта була тәкәбберлек, шул ук вакытта була эчүлектә, шулай бит, хәмер куллануда. Ул инде шуның кадәр кулланып кирип киткән була ул. Әйтик, мәсәлән, Умар радиллаһу анһу әйтә, мин дә İslam dinine кабул иткәнче минем эчмәгән бер генә көнем дә юк иде. Мин көн сайын эчәр идем. Көн сайын эчә идем. Хәмер, вино шулай, көн сайын. Бу хәзер яңалык түгел инде, бездә дә яшьләр көн сайын эчәләр шулай. Ул бер ритуалга әйләнгән. Эштән кайтканда кибеткә кирип, гадәттә пиво алалар инде шулай бит. Кемдер аракы ала, мин бер дус малай әйтәдер, мин шулай эчә башлаган идем ди. Шуннан соң мин үземне сизә башладым ди, бер утыруда берәр литр коньяк эчә башладым ди. Ия кайтам да, якырына-якырына эчеп утырам ди, берәр литр коньяк эчәдер инде. Ул бит кытыч-кыш шулай бит, 1 литр чәй дә эчеп булмый коньяк бу. Может, коньяк икенче төрлек
икенче төрле керәдер шулай бит коньяк. Бәргә башка тишеге бардыр. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, бу кытышкыч әйберләр шулай бит инде. Кытышкыч әйберләр. Һәм хәзер дә шулай. Кеше кайта, кайтканда кибеткә керә, үзе белән бер пиво ала, телевизор каршына утыра, шулай бит ачып җибәрә. Аңа беркем кирәкми, хатын да, балалар да, бөтенесе читтә торсын. Шуның өчен ул көне буе бүген эшләгән, түзгән бөтен нәрсә. Шушыны кабып, шушыны бер тапкыр йотып җибәрер өчен шулай. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бу безнең тормышта да мондый күренешләр хәзер бар. Без аларны юк дип әйтә алмыйбыз. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, гарәпләрдә була зина кылуда шулай бит. Монда әйткәндә юк инде, зина кылу дигән нәрсә монда хатыннарны алыштыруга кадәр булып тора. Хатыннарны алыштыруга кадәр барып җитәләр шулай бит. Монда фахишәләр турында сүз дә бармый. Фахишәләр инде алар нормаль күренеш булып санала, алар янына йөри торган булалар шулай бит. Шулай ук монда була балаларны үтерүдә шулай бит. Үз балаларын күмү очраклары, кыз балаларны күмү очраклары да бик күп була. Мөхтәрәм кардәшләр, әгәр шул вакыт белән чагыштырсак, без хәзер әллә ни ярак китмәдек бер караганда. Әйтик, эчүчелек бар шулай бит. Зина кылу бар. Хатыннарны алыштыру бар. Аны син белмисең генә. Шулай бит инде. Әгәр дә ике мужик бергә чынлап дини булмаган кеше ихлас күңелдән сөйләшсәләр шулай бит инде, алар әйтерләр иде бер-берсенә. Мин синең хатының белән җыпкадым, мин дә синеке белән җыпкадым дип мәкивит иде. Бу нормаль күренеш шулай бит. Хәзер ул булырга мөмкин андай әйберләр. Булырга мөмкин. Андай бер хәл ул яшерен батырын түгел. Үз балаңны үтерү дигән нәрсә дә хәзер күпме кирәк шулай бит. Аборт. Сонда күпме хатын кызның башыннан аборт үткән. Совет чорында ул бик күп таралган әйбер иде. Хәзер дә шулай ук барып үз балаларын үтереп шулай бит аборт ясатып кайталар. Шуңа күрә без хәзер аннан җирак китмәдек. Ул заманнардан, ул вакытлардан. Менә шулар белән чагыштырып караган вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, без ислам диненең ни дәрәҗәдә безгә җиңеллек, ни дәрәҗәдә безгә бәхет, чисталык алып килгәнен күрергә мөмкинбез. Мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хува җтабакум ва ма җа'ала алейкум фид-дин мин хараҗ. Аллаһ тәгалә ди, сезгә шушы динне бирде ди, һәм бу диндә бер нинди авырлык та сезгә бирмәде ди. Әгәр дә чагыштырып карасак шулай бит. Кеше ислам диненә бит килми нәрсә өчен? Авырлык ди. Дингә килми кеше авырлык күрә уланда. Дингә килгәч ниндидер барлыкка килә чикләр шулай бит. Буны ярамый, бу ярамый, теге ярамый дип үз-үзен шулай иттереп ул чикләр астына куя башлый. Ләкин дингә килмәгән вакытта бөтенесен ярыймы соң, әгәр уйлап карасак? Менә син диндә түгел ди шулай бит. Ул вакытта да бөтенесен ярый микән соң? Әлбәттә юк. Бөтенесен дә яраган бер нинди җәмгыять тә юк ул, мөхтәрәм кардәшләр. Бөтенесе дә яраган әйбер җәмгыять юк ул анда. Әйтик, Швейцариядә мәсәлән анда туры демократия. Теләсә кайсы кеше килеп конституцияны үзгәртә ала. Теләсә кайсы кеше килеп, гражданин килә дә, миңа конституция ошамый ди, әйдә, менә мин бу законны кертим әле. Әмма алай эшләмиләр. Ни өчен? Чөнки бу әйләнер иде мәгънәсезлеккә. Һәрбер гражданин шунда килеп, анда 8-9 миллион кеше яши, һәрберсе килеп үз канунын кертә башласа, ул конституция булмас иде. Аннан соң бу канунны бетерерләр иде. Шуңа күрә ул кәгазьдә генә бар, ул тормышта юк ул андай. Бөтен нәрсәдә ярый торган әйбер ул бер кая юк, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә яшисеңме син ниндидер бер чикләүләр белән, яшисеңме син Аллаһның чикләүләре белән, монда бары тик синдән генә тора. Әмма динебездә булган чикләүләрнең берсе дә авыр түгел. Берсе дә. Аллаһ Таала үзе әйтә: "Мин сезгә бер дә авырлык куймадым." Кеше үз-үзенә авырлык тудыра башлый. Намаз укып булмый, аяк җуып булмый, тегесе кирәк, монсы кирәк дип шулай ди. Әмма аларның берсе дә, мөхтәрәм кардәшләр, авырлык тудыра торган әйбер түгелләр. Мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһ субханаһу ва тәгалә шулай ук әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Лaqad manna Allahu 'alal mu'minina. Аллаһ Тәгалә мөэмин мөселманнарга үзенең нигъмәтен насыйп итте ди. إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Аларның үз арасыннан аларга җибәрде пәйгамбәрне ди. Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек булсын өчен, тормышыбызда шушы яктылык, нур килсен өчен, Аллаһ Тәгалә безгә җибәрде үзенең мөхтәрәм кардәшләр илчесен, пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Әгәр дә безгә юл күрсәтүче кеше булмаса, без бу дөньяда адашып бетәр идек. Адашып бетәр идек. Менә һәрберебезнең дә безнең яшьлектә кылган хаталар бар.
Ни сәбәпле? Кемгәдер иярү сәбәпле. Кемгәдер иярү сәбәпле. Без кай вакытта үзебез дә моны теләмибез, әмма иярәбез. Хәтта урамда тегеле группировка вакытында да, ОПГ вакытында да бар иде, старший шулай бит, младший бар иде. Менә ул тегеләре аны буларын ияртергә тиеш иде, иретергә тиеш иде. Ияртүчеләр була. Сиңа нәрсә әйтсәләр, син шуны эшлисең. Нәрсә күрсәтсәләр, син шуны эшлисең. Бетте. Син монда теге мин мондый булмыйм, мин тегендәй булмыйм дип әйтә алмыйсың син. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә җибәрде үзенең илчесен. Безгә дөрес юлны күрсәтер һәм иретер өчен безнең үзебезнең арабыздан, ягъни кешеләр арасыннан. Ятлу алейхим аятихи ва юзаккихим. Ул аларга аятләрне укыды ди. Коръан аятләрен, Аллаһ сүзләрен укыды ди. Аларны чистартты ди. Ва юзаккихим. Бу Аллаһның илчесе безгә пычраклык, нәфис белән, үзенең мәнфәгатеннән, файдасыннан чыгып сүз сөйләмәде. Ул безне чистартыр өчен сөйләде ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва югаллимухумул китаб. Шушы Расул, Аллаһның илчесе безгә өйрәтте китапны ди. Коръан китабын өйрәтте, гыйлем бирде ул безгә. Ул бездән сарык ясамады. Моны эшләре тегене эшләдә дип әйтә торган шулай. Гел аны гына күтәреп тора торган. Ул бездә китап, гыйлем өйрәтте. Хәтта ул булмаса да без шушы юл белән яши алырлык итте. Үзе үлгәннән соң, үзенең вафатыннан соң безгә биреп калдырды билгеле бер гыйлем. Әйтик, күп кенә тираннарның дәүләте алар исән чагында гына яши. Алар үлгәч, ул дәүләт бетә, тарала. Ниндидер бер тиран үлгәннән соң, аның дәреслеге, аның дәресе, аның бетә. Менә бездә дә бит Фәзил Рахманислар бар иде, шулай бит. Фәзил Рахман үлде, аның укуы бетте. Чөнки ул үлгәннән соң бетте, ул дәвамы юк аның. Әмма Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә китап биреп калдырды. Ул динне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям вафатыннан соң да biz шулай ук саклый һәм алып бара алабыз. Вал хикма. Ул безгә өйрәтте хикмәтте. Хикмәт алып килде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Тормышыбызда дөрес караш, дөрес фикер, дөрес яшәү алып килде. Ва ин кану мин каблу ла фи далалин мубин. Моңа кадәр сез адашкан булсагыз да, ди Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям килгәнче җир шары, җир халкы адашып яшәгән булса да, ул алып килде менә шушы яктылыкны, гыйлемне һәм мөхтәрәм кардәшләр, һидаятны, туры юлны. Шуңа күрә Ибраһим алейһиссалам да Исмагыйль алейһиссалам белән Кәгъбәтулланы салганнан соң дуга кылалар. Раббана ваҗгальна муслимейни лака ва мин зурриятина умматан муслиматан лака. Алар әйтәләр: "И Раббыбыз, безне мөселман кыл, безнең икебезне мөселманнардан ит. Безнең нәселебезне мөселманнардан ит. Бер өммәт кылды. Бер өммәт итеп мөселманлыкта кылды." Менә бу Ибраһим алейһиссаламның мөхтәрәм кардәшләр кылган дугасы. Кылган дугасы үзе өчен, кылган дугасы шулай бит инде безнең өчен. Шуңа күрә без кем нәселеннән дип сорасалар, без әйтәбез: Ибраһим Халил нәселеннән дибез. Аның кылган дугасы белән без ярабыз. Без аның милләтенә карамасак та, без аның карыйбыз, аның диненә шулай. Аның мөселман дигән сүзенә без караучылар, мөселман кешеләре. Менә шушы нигъмәтләрне, мөхтәрәм кардәшләр, безгә Аллаһның илчесе ислам дине алып килде. Һәм инде әлбәттә элекеге тормышка әйләнеп карасак, чагыштырып карасак, һичшиксез без бу тормышны яхшырак, матуррак итеп күрәбез. Хәтта ислам динендә булып, кире теге тормышка кайткан кеше дә анда бәхет таба алмый. Бар андый кешеләрдә. Намазга басып, уразалар тотып, диндә булып, яңадан теге тормышына кайткан кешеләр, алар анда инде бәхет таба алмыйлар. Аларга ул элекеге тормыш ләззәт китермәячәк бер вакытта да. Мөхтәрәм кардәшләр, инде русчада сөйләп алырбыз. Аузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о том, что нам принес ислам. Что нам принес ислам? Для того, чтобы понять, что нам принес ислам, нам надо понять, что было бы без ислама. Без ислама, без религии. Для этого просто надо посмотреть по сторонам. Надо сравнить свою жизнь, жизнь мусульманина, с жизнью других людей. Иногда порой внешне нам кажется, что их жизнь от нашей ничем не отличается, а иногда даже лучше. Но когда
ты любишь ислам и соблюдаешь, ты понимаешь, что есть колоссальная разница. Когда ты сидишь, например, с другом, например, в гостях, он не соблюдающий мусульманин или вообще не мусульманин, и тут подсаживается его жена и начинает встревать в разговор, разговаривать наравне с мужчинами, или вообще не покрытые, без головного убора, без ничего. И тут тебе неловко как-то. Может, что-то не так. Хотя раньше ты бы сидел, даже не думал бы, да? Все, сидел, общался, нормально же все. Человек, все же люди, все же друзья. Давайте жить дружно. И ты бы даже не обратил на это внимания. Но ты понимаешь, что что-то не так. Теперь уже ты понимаешь, что это неправильно, что это нехорошо. И ты говоришь, неужели вот этому человеку, к кому я пришел в гости, нравится, когда его жена вот так вот перед мужчинами сидит, разговаривает там, кокетничает даже и так далее. Неужели, говорит, ему это нравится? И тогда только ты начинаешь понимать, это лишь один пример, что оказывается жизнь не мусульманская и мусульманская, она не одинаковая. Она отличается. Когда ты смотришь, что люди, например, едят, как они едят, говоришь, а мы же мусульмане едим совсем по-другому, совсем иные вещи. Когда ты смотришь, что дочка у соседей ходит куда-то налево, с какими-то ребятами постоянно, с разными, еще принесла ребенка без мужа, ты понимаешь, что разница есть. Есть разница и очень большая. Чтобы понять немножко, я бы хотел привести несколько интересных историй. Какие есть обряды и ритуалы в мире. Вот если бы мы не были мусульманами, мы были бы такими же. Не исключено. Потому что если нам никто не покажет альтернативу, прямой путь, путь Аллаха Субханаху ва Тааля, мы будем жить так же, как и все. Такой же ерундой маяться и все. В некоторых местах будет смешно, в некоторых местах удивительно. В Исландии раньше, это было раньше в Исландии, сейчас, альхамдулилля, этого нет, был такой обычай. Чтобы разбогатеть, знаете, что надо было сделать? Надо снять с умершего человека его кожу от пояса до ног. Надо снять таким образом, как штаны. То есть без порезов, без ничего, это надо снять аккуратно. Вот это снимаешь, соответственно, берешь разрешение. Для того, чтобы снять при жизни, надо спросить разрешение у этого человека. Пойти спросить, можно я сниму твою кожу после твоей смерти? Тот дает тебе свое согласие. Потом, когда умирает, подходишь к жене, спрашиваешь и снимаешь. Снимаешь со всем, что там есть. И ты должен это одеть. Одеть и носить это. Очень долгое время. Вот это, когда ты носишь, привлекает деньги. Поняли, да, как надо разбогатеть? Вот это привлекает деньги. Когда другой человек хочет это носить, таких штанов уже не везде, правильно? Он может к тебе подойти и сказать, отдай мне эти штаны после твоей смерти. Ты говоришь, хорошо. И он может забрать. Если при жизни ты снимаешь эти штаны и отдаешь этому человеку, ты должен снять сначала одну ногу, и тот человек одевает эту ногу, потом вторую ногу снимаешь, и тот человек одевает вторую ногу. И потом деньги переходят к нему. Это обычай. Для нас это страшно. Эти штаны до сих пор есть в Исландии, в музее стоят. Вот такие кожаные штаны, так скажем, человечьи. А мы что делаем, когда нам деньги нужны? Мы работаем и просим у Аллаха. Если бы Аллах Тааля или какой-то шаман нам сказал, что тоже надо так делать, мы бы сделали. Если бы не ислам, если бы не религия. Недавно в ЮАРе произошел такой случай, Южная Африка. Крокодилы набросились на молодых людей и съели их. Почему? Потому что шаман сказал молодым людям, чтобы избавиться от импотенции, вам надо поймать крокодилицу, или крокодилиху, как это называется, да, самку, и вступить с ней
в интимную связь. Когда, говорит, вы это сделаете, вы будете, говорит, спасены от импотенции. Они пришли, поймали самку крокодила, уже делали свое дело, а другие друзья этой крокодилихи, может быть, муж даже, да, дети, набросились на них и их растерзали. Шаман сказал, надо сделать. Понимаете? И родители этих молодых людей говорят, мы, говорит, на шамана не в обиде. Это, говорит, ну, так полагается, значит. Тахдир. Судьба у них была такая, да? Другой пример. В Индии очень много таких обычаев. Есть странные обычаи. Они берут одного-двухгодовалого ребенка и бросают с 15-метровой высоты. И внизу люди ловят, правда, в простынях ловят. Прежде чем бросить этого ребенка, надо довести до истерики, до плача. Орут на него, шлепают. И когда уже начинает плакать, бросают туда вниз. Когда бросили вниз, люди там стоят внизу, там могут быть несколько тысяч человек. Берут этого ребенка и начинают целовать, лизать там и так далее. Пока через все руки не пройдет, родителям не отдают. Это, естественно, такой шок для ребенка. Этот обычай до сих пор есть. Другой обычай, тоже в Индии. Когда кушают брахманы, брахманы это высшая каста, это самые совершенные люди, брахманы. Когда они кушают и остается у них еда, вот эту еду кладут на подорожник, листья, кладут на землю и катаются в этих обедках. Катаются в этих обедках. Когда так делаешь, баракат получаешь. Получаешь уже счастье от болезни там и так далее. Деньги сразу приходят. Есть такой обычай. Есть еще один обычай. Во имя бога Гаруды в Индии люди протыкают себе спину крюками. Насквозь протыкают. И вот на этих крюках потом они висят на бревнах. На кожах своих висят. Таким образом. Это во имя бога Гаруды, то есть это все они совершают. Это считается нормально. В Папуа-Новая Гвинея, чтобы мальчик стал мужчиной, его избивают. Его избивают до такой степени, что до полумертвого состояния. Потом его режут, пускают кровь как можно больше. Если после этого он остается жив, считается, что все детское из него вышло, и теперь в него заходит мужской дух. Таким образом он становится мужчиной. Таким образом становится мужчиной. Есть такой обычай, тоже в Индии. Есть такая секта, Агора называется. Там, чтобы достичь просвещения, ты должен пройти следующие стадии, этапы. Первое, ты должен съесть свои экскременты. Свои какашки. Это первая стадия. Вторая стадия, ты должен поймать собаку и съесть собаку. Это считается самым нечистым существом в Индии. Ты должен съесть собаку. Третья стадия, ты должен съесть человека. Чтобы достичь просвещения, ты должен съесть человека. Дело в том, что в Индии найти труп нелегко, потому что они сжигают своих покойников. Трупов нет, они не захоранивают. Откуда же брать трупов? В Индии не сжигают только детей, беременных, святых, прокаженных и незамужних женщин. Вот этих людей, их просто бросают в реку, они вылавливают и кушают. Мертвых. Это, когда ты это делаешь, ты доходишь до высшей ступени просвещения. В Тибете, когда человек умирает, его не хоронят. Родственник должен отнести своего родственника покойного в горы, там его расчленить топором, ножом и бросить вокруг, чтобы стервятники, хищники съели и растаскали все это. Это так называемые похороны, потому что тело не нужно, воскрешения нет у буддистов. Самое главное это душа,
а душа в следующей жизни может зайти в любое другое тело. Таиланд, Пхукет, куда любят ездить наши многие знакомые, друзья. Вегетарианцы, чтобы показать преданность своим богам, протыкают свои щеки, кто ножом, кто прутьями, кто еще чем-то. То есть щека должна быть проколота насквозь. Каким образом? Это такое самоистязание своего рода. В Амазонке племя Яномами, когда у них умирает какой-то родственник, они его сжигают, своего родственника. А пепел, который остается после этого, они смешивают с тыквой, бананами, кокосами и кушают. Таким образом, дух умершего своего родственника заходит к ним внутрь. И он вечно живет в них, как бы. Таким образом. Эскимосы. Это уже нам близко, да? Знакомо. Эскимосы, когда у них люди старятся, становятся стариками, хотя очень редко доживают до старости в этих условиях, но тем не менее, когда человек становится немощным, не способен сам себя уже обеспечивать, смотреть, его отводят на льдину, на айсберг и оставляют там. Чаще человек умирает либо от холода, либо от голода, а есть такие, которые просто прыгают в воду, чтобы побыстрее умереть. Это вот так. То есть человек сам себе уже не может обеспечивать, других тем более, значит это уже ненужный человек. Китайцы. Китайцы, если китаец умирает, если он был не женат или не замужем, то ему читают никах, так скажем, да, по-нашему, после смерти. Выкапывают труп из могилы. Например, если парень, то невесты выкапывают. Если девушка умерла, то парня выкапывают. И их венчают, так скажем, да, или никах им читают, трупом. Потом вместе хоронят. Таким образом, считается, что они там, на том свете, будут женатые или замужние. Даже если здесь женатыми и замужними не были. А родителям невесты, у кого выкапывают труп, отдают махр. Деньги отдают. Это обычай вот есть в Китае, так скажем. Вплоть до 19 века, до конца 19 века, в России тоже существовал такой обычай, он пришел из Европы, фотографии мертвых. Слышали об этом, наверное, да? Когда умирает твой ребенок, они берут, открывают глаза, как живого, то есть не просто труп в гробу, а как живого наряжают, сажают перед собой, или там как будто если это ребенок куклы играет там за столом и фотографирует это на память. Таких фотографий в интернете уйма. Это пришло с Европы, в России тоже этим занимались. Это лишь часть того, что есть в мире и практикуют до сих пор. Я еще здесь не взял какие-то страшные моменты, которые связаны там, не знаю, с каким-то интимом там и так далее. Эти моменты я просто пропустил. Это неэтично просто говорить о таких вещах. А таких обычаев очень много. В Африке, например, в одной племени, если умирает муж или какой-нибудь родственник у женщины, она должна отрезать себе палец. До сих пор можно увидеть беспалых женщин там. Сами отрезают, потом антисанитария, ведь правильно, там страшно. Вот такие вещи до сих пор существуют. Но, к сожалению, в исламе тоже есть некоторые такие обычаи. Самобичевание, например, у шиитов есть. Причем до крови, до изнеможения, пока не сотрется кожа у тебя. А есть в Индии крайние суфии, это очень крайние суфии, которые выкалывают себе глаза в память о своем шейхе. Есть такой обычай, веки расширяют и выкалывают себе глаза. Есть такое. Это есть вот в любом, так скажем, из них. Чему? Что виной всему этому? Это неправильное понимание. Неправильное представление религии. Или вообще его отсутствие, так скажем. Хотя такое не бывает. В отсутствии религии приходит другая религия. Вот, дорогие друзья, когда мы мусульмане, мы должны восхвалить Аллаха Субханаху ва Тааля и сказать: Альхамдулилля, что у нас вот такая жизнь.
что мы вот такой ерундой не занимаемся. Ведь Аллах Субханаху Тааля сказал, что Он не сделал трудностей нам в исламе. Мы не должны сами себе вред приносить, бить там или еще что-то делать, убивать своих детей и тому подобные вещи. Все логично, все чисто, все правильно. Даже жертвоприношения, которые мы приносим ради Аллаха, это закалывание животных и то, которых мы сами же потом съедаем. Даже в этом нет никаких проблем. Аллах Субханаху ва Тааля даже нам говорит: «Фаттакуллаха мастата'утум». Будьте богобоязненны перед Аллахом настолько, насколько вы сможете. Аллах Тааля даже в этом говорит: не надо мучить себя настолько, насколько вы можете это сделать. Да, по максимуму, но по максимуму по твоим возможностям. Выше максимума не надо. Не надо откуда-то прыгать, куда-то тонуть, что-то резать, что-то бить. Не надо. Аллах Субханаху ва Тааля, если нам дал что-то, Он говорит: «Ля юкаллифуллаху нафсан илля вус'аха». Аллах не возлагает на человека то, что он не сможет вынести. То, что возложил нам Аллах в религии, в исламе, это очень легко и очень мало по сравнению с теми религиями, которые есть сейчас. Даже по сравнению с тем, что люди живут без религии. Поэтому нам остается только восхвалять Аллаха Субханаху ва Тааля за Его милость, за то, что Он нас сделал мусульманами, за то, что мы нашли этот путь, за то, что мы поклоняемся Аллаху Субханаху ва Тааля и стараемся созидать. Не вредить ни самому, ни другим. Стараемся созидать или хотя бы не навредить. Хотя бы не навредить. А дальше уже нельзя. Все. Вот в этом и заключается, дорогие друзья, суть ислама. Суть религии, суть миссии посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Чтобы люди не мучили сами себя и нашли другой путь, где они могут жить просто, спокойно и счастливо. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم والجواد الكريم وسميع الدعاء.